Сәлам, дуслар! Бер атна үтеп тә китте. Урамда йомшак карлар ява. Ахыры. Минем әле карарга вакыт юк, чөнки мин җырлау тапшыруын карыйм. Һәм мин аның алып баручысы Фирдүс Тямаев. Ә инде минем янымда батыр, зирәк, талантлы егетләр, кызлар утыра. Алар белән танышып үтик. Беренче уенчыбыз Илмир Закиров. Илмир Закиров, Казан егете. Хыялы, изге эшләр эшләп, кеше булып калырга. Хобби, хоккей уйнау, җырлау. Илмир уйлавынча, артист кеше халык алдында үзен дөрес тота белергә һәм, әлбәттә, моң иясе булырга тиеш. Өч яшьтән җырлый, ләкин музыкаль белеме юк. Үзе турында сөйләргә яратмый. Кешегә читтән яхшырак күренә, ди. Кумиры, Рәсәй президенты Владимир Владимирович Путин. Илмир Закиров! Илмир, дустым, сине дә күрәселәр көннәр бар икән. Мин инде Илмирны бер 4-5 еллар беләм. Кәефләр ничек? Кәефләр яхшы, брат, яхшы, рәхмәт. Син монда әйткәнсең Казан егете дип. Синең әти-әниң Сава якларыннан түгелме әле ул? Әйе, дөрестән дә минем әтием, әнием Саба якларыннан. Мин үземне Казан егете дип әйтсәм дә, Сабадан дип тә әйтсәм була, чөнки минем әтием, әнием Явлашта авылында туып үскәннәр. Һәм мин сабалыларга бүгенге көндә бик рәхмәтлемен. Сәлам аларга. Эльмир Закиров! Икенче уенчыбыз, минем якташым, мишәркәем минем Рания Мингазова. Якынрак танышу өчен игътибар экраннарга. Рания Мингазова, Аксубай районы Иске Ибрай авылыннан. Хыялы, парашюттан сикерү. Җырлый, үзе өчен генә шигырьләр яза, баскетбол уйный. Рания уйлавынча, артист кеше тәкәббер һәм эре булырга тиеш түгел. Бар нәрсәне йөрәгенә якын ала, куйган максатына гел ирешә. Кешеләрдә юмор хисен ярата. Үрмәкүчләрдән курка. Кумирлары, Эльмира Сөләйманова, Ришат Төхвәтуллин. Девизы, Ни генә эшләсәң дә, барысы да яхшыга. Рания Мингазова! Рания, Иске Ибрай авылын ишеткәч, күңелләремә җылы кереп китте. Авылга кайтып йөрисеңме? Бүгенге көндә торасызмы? Ниндирәк хәлләр авылда? Кызганычка каршы инде күптән кайтканым юк Ибрайга. Хәзер мин Чирмешән районында торам. Үзем хәзер Казанда укыйм. Менә шулайрак. Ярар, мин уйлыйм, Алла теләсә, үз концертың белән Ибрайга кайтып шатландырып китерсең дип. Хыял бармы? Бар, әлбәттә бар. Хыял бар. Рания Мингазова кул чабабыз! Һәм инде өченче уенчыбыз Адаш. Буа якларыннан Фирдүс Вахитов. Якынрак танышу өчен игътибар экраннарга. Фирдүс Вахитов, Буа районыннан, хыялы, үзенең альбомын чыгару. Күңелле хыялланганда җырлар яза. Конкурентларны, гомумән, күрмим, чөнки һәрбер кеше үзе сайлый нинди җыр һәм кемне яратып тыңларга, ди Фирдүс. Туганнарын югалтудан курка. Беренче сыйныфтан бирле җырлый. Әмма музыкаль белеме юк. Мин үз-үзем өчен кумир, дип уртаклашты ул. Девизы, кешенекенә тимә, үзеңнекен бирмә. Фирдүс Вахитов! Адаш, көйләр язам дигәнсең, шатланып киттем. Берәр генә куплет булса да, үзеңнең язган көеңне җырлап үт әле безгә. Яратам мин менә чыннан да үзе көй язган кызларны, егетләрне бер куплет кенә җырлап үт әле. Сандугачлар сайрый кунып талларга, Җәйнең матур чагы майлар аенда. Күңелемдә минем чәчкәләр ата, Мәхәббәтем минем көннән-көн арта. Сагынамын сине, көтәм өзелеп, Сагынамын сине, көям өзелеп. Яратамын синең татлы сүзеңне, Яратам синең миңа яратам диюне. Рәхмәт, Фирдүс Вахитов! Кул чабабыз! Егетләр, кызлар белән танышып үттек. Ә инде минем янымда Казанның иң шәп, иң текә, Аякларны биетә, йөрәк тибешен тизәйтә торган диджейбез, диджей Эмиль! Дуслар, Сез дә үзегезне безнең җырлау тапшыруында сынап карыйсыгыз килә икән, экранда язылган электрон адреска үзегезнең аудиоязмаларыгызны һәм фотосурәтләрегезне җибәрегез. Мөгаен, нәкъ сез минем янымда шушы сәхнәдә үзегезне сынап карарсыз. Көтеп калам җырлау тапшыруында. Беренче раундны башлап җибәрәбез. Әгәр дә сез э, татар эстрадасын яхшы белсәгез, беренче раунд сезгә бик гади һәм җиңел булачак. Чөнки һәрберегезгә уйнатылачак эчәр көй. Сез ул көйне танып, кем башкарганын һәм җырның исемен әйтергә тиеш. Шул вакытта гына сезгә балл бирелә. Әгәр дә инде җырның исемен генә яки башкаручысын гына әйтсәгез, ул вакытта балл бирелми. Шуңа күрә мин сезгә ышанам, карап торам, талантлы егетләр, кызлар. Киттек әзер. Киттек әзер. Илмир. Әйе. Мине мине битне кызартма, яме. Эмиль, киттек. Бер, ике, стоп! Реза Шарафиева бүләк итәм, түгелме? Афәрин, Резеда Шәрәфиева, бүләк итәм күңел җылысын. Җырлыйбыз. Җырлыйбыз. Шатлыкларның ылысы, Гомер бәйрәменә, җыр бүләгенә, бүләк итәм күңелем ылысын. Ай, рәхмәт. Дәвам итәбез, дуслар. Бер, ике, стоп! Әлфинә Әгъзамова. Әй, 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 әй. Әлфинә Әгъзамова. На, ни, на, ни, на, ни, на, ни, на. Онытмаган, онытмаган. Афәрин, Әлфинә Әгъзамова. Онытмаган, җырлыйбыз. Онытмаган, ул сине онытмаган. Хыялларымнан чыкмаган, йөрәгеңә салмаган. Онытмаган, онытмаган. Ул сине онытмаган. Җырлау икегә килергә онытмаган. Илмир дустым, әлеге шәп бара, шәп бара. Киттек, мин сиңа ышанам. Бу җырчы кызның тавышы шундый матур, э, аерым аның тавышы. Э, миңа ул җырчы кыз аеруча ошый һәм җыры да аның үзәккә үтәрлек, клибы да шундый матур аның. Нина, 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 тина, нина. Сафралар Каядыр, каядыр кагылмаска менә. Йөрәк. Белмим бит. Йөрәк, йөрәк җыры. Ә кем җыр, кем җырлаганын? Тилә лилә тилә тилә нина тина нина. Кыз кеше инде ул. Бер, ике, өч. Резда. Яраларга кагылмаска иде, төзәлергә тора. Алсу Хабибуллина яраларга кагылмаска иде. Яра, ярар, Илмир. Кәефне бетермибез. Рания? Мин әзер. Син әзер. Мин сиңа ышанам. Резеда Кадырова, э, хәзер әйтәм. Мәхәббәт җимешләре. Дөрес! Резеда Кадырова мәхәббәт җимешләре! Афәрин! Йөрәгесез, йөрәгем, бәгырьләрем. Яшьлек агачында пешкән Мәхәббәт җимешләре. Афәрин! Дәвам итәбез. Стоп! Стоп! Бу Зәйнәб Фәрхетдинова әче әче булырга тиеш. Әче, әче диләр, беләм ни телиләр. Әче диләр, беләм ни телиләр. Очрашалар татлы ире. Афәрин, кул чабабыз! Егетләр, кул чабабыз! Ага. Дәвам итәбез, Рания. Айдар Галимов алма алмалармы алмагачмы? Ага. Айдар Галимов. Айдар Галимов. Алмалар алмагач. Менә дөрес инде, дөрес. Эх! Алмасы! Эх, алмасы Айдар Галимов, афәрин! Алмасына алматтаны ширбәтеле, янып диеп бергә яшә. Тирбәтеле! Кул чабабыз, кул чабабыз. Рания, афәрин. Адаш, Киттек. Каушау югалдымы? Юк, югалды. Югалды? Син әзер? Ул булмады да, әзер. Ә ул булмады да. Мин үз үзем өчен кумир дигәнсең син. Синең чыннан да кумирлар юк? Әкертен генә бераз була башлады. Кемгә? Үземә. Ә үзеңә, үз-үзеңә яратасың. Самолюбие, адаш, Фирдүс Вахитов, киттек. Бер, ике, стоп! Туган як. Туган як! Дөрес, дөрес, туган як. Беләм, кем җырлый. Җырла син аны, җырла давай. Туган якта сайрый кошлар, сайрый, сайрый кошлар. Бер туктамый өздереп, өздереп, өздереп. Озакламый кайтырмын, мин кайтырмын, кайтырмын. Торып булмас. Көттереп, көттереп, Бергәләп. көттереп. Талпына күңел, талпына ашкына. Хәзер җырны әйттең, туган як. Кем җырлаганда әйтсәң, эх, адаш, әйбәт булыр иде. Уфадан, Уфадан, Уфадан. Беренче хәрефе Вәсилә Фаттахова. Афәрин, Вәсилә Фаттахова! Туган як! Кан юл тотамы? Тотамын, тотамын. Иң гүзәл Газиз якка, туган як, туган як. Җир Җиләкләре пешкән чак, туган як, туган як. Ашылган Каенлыкка, Афәрин! туган як, Афәрин, туган дустым! як. Афәрин, афәрин, дәвам итәбез. Әйдәгез. Шундый матур чибәр кыз җырлый. Ул эстрада иң матур җырчы кызларның берсе. Әллә таныдың? Беләсең? Бер, ике, стоп! Ландыш Нигъмәтҗанова. Ага. Без менә нәрсә э, ничектер ачу килгәндә шушы сүзне әйтәбез. Эх! Әби бабайлар шушы сүзне әйтә инде. Мур кыргыры. Менә нәрсәдән куркасың менә төнлә нәрсәдән өшкерәләр гомумән балаларына? Белмим, белмим. Ландыш Нигъмәтҗанова. Ландыш Нигъмәтҗанова. Ага. Эх, шайтан, ә? Шайтан, ә? Сүзен әйттем бит. Әйтеп бетер. Бер, ике, өч. Горурлык дигән шайтан. Кем, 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 кем беренче адым ясар? Эндәшәр икән алдан? Сүз башларга ирек бирми. Горурлык дигән шайтан. Ярар, дустым, кәефне бетермибез. Дәвам итәбез. Стоп! Йолдызлар яңгыры. Ага. Мин дә сиңа күрсәттем, яңгыр ява дип. Йолдызлар яңгыры. Әйе, йолдызлар яңгыры. Кем җырлый? Әйдәгез җырлыйбыз. Әйдә. Хаман да шул бит йолдызлар яңгыры Үтмәгән, үтмәгән мәхәббәт давылы. Кем җырлый? Кем җырлый? Дустым, әйт, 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 әйт. Әйдәгез, әйдә, әйдәгез. Ик, менә эшегез дә көчле бүген. Эшегез дә көчле уйныйсыз. Гыдан башлана. Аның фамилиясе беләсезме? Э, нинди металл бу? Нинди металл? Нәрсә бу? Тимер. Әйе, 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 әйе. Әйе, тимер. Галиева. Тимер. Тимергә кушасың моны. Нәрсә бу? Тимер Гөлнара Тимерҗанова. Гөлнара Тимерҗанова мәхәббәт яңгыры афәрин! Үтмәгән, Җырлыйбыз. Мәхәббәт яңгыры. Дуслар, Сез миңа бүген эшегез дә ошадыгыз, эшегез дә әйбәт уйныйсыз. Э, мин аңлыйм, сез бүген каушыйсыз. Мин сезгә ничек булса да ярдәм итәргә тырышам. Шулай итеп безнең раунд ахырына якынлашты. Һәм тиз генә нәтиҗә ясап алабыз. Эльмир, синең 2 балл, Рания, синең 3 балл, Фирдүс, синең 2 балл. Икенче раундка күчер алдыннан үзебезнең спонсорыбыз белән танышып үтик. Безнең спонсорыбыз Жужу рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кич монда иң кызыгы башлана. Тыелгысыз уен-көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. Иң мөһиме, тәмле эчемлек, ашамлыклар. 24 сәгатьлек кәеф Жужу барда. Корстон, беренче этаж. Күбрәк информацияне ВКонтакте официаль төркемендә, Инстаграм аккаунтында һәм Корстон сайтында карый аласыз. Дуслар, сәлам! Икенче раунд вакыты килеп тә җитте. Һәм икенче раундны башлап җибәрәбез. Белгәнегезчә, күргәнегезчә, Экранда җиде шакмак. Һәрбер шакмак эчендә бер сүз ята. Ул бер танылган җырдан алган гомумән җөмлә. Хәзер чиратлап сез һәрберегез теләгән санны ачасыз. Шушы сүзгә шушы сүзне кыстырып, шушы сүзне әйтеп бер җыр җырлыйсыз. Ул вакытта бирелә 2 балл. Әгәр дә гомумән җырны танып, әгәр җөмләне танып, җырны танысагыз, ул вакытта бирелә сезгә 3 балл һәм икенче раундның сез лидер җиңүчесе буласыз. Кайсыдыр сан астында кызыл ут бар, кызыл ут, кызыл ут. Кызыл ут янгач, безнең инде э, уен икенче уенчыга күчәчәк. Эмир, әйдә, киттек. Берлеме, икелеме, өчлеме, дүртлеме, бишлеме, алтылымы, җиделеме? Фирдүсә дә бишне итеп карыйк әле, ачып карыйк. Биш. Биш. Кулым. Әйдә. Җырлыймы? Җырла. Бир кулыңны, гүзәлем, синсез өзелә үзәм. Бергәләп җырлыйбыз. Бир кулыңны, гүзәлем, синсез өзелә үзәгем. Ай, рәхмәт, рәхмәт, Эльмир. Җан теләгән саныңны тагын көтеп калабыз синнән. Әйдә, брат, алтынны ачып карыйк әле. Алтыны. Кысып. Кысып. Кысып, кысып кочаклыйсылары килә, кысып, кысып сине үбәсләре килә. Әйдә бер җыр. Әйдәгез. Кысып. Әйдәгез. Бер. Минем сине, минем сине кысып үбәсем килә. Кысып үбәсе килә бу мишәрләрчә булды бу. Үзе автор, үзе җырчы Илмир. Күз, э, Рания, күчәбез сиңа. Кысып, кысып нинди сүз бар кысып? Фирдүс. Әйдәгез, уйлыйк әле, чыннан да кысып дигән сүз. Йөрмә минем яныма кысылып. Ярар. Дәвам итәбез. Белмисезме ул җырны? Ярар, аннары ахырдан җырлармын. Рания, дәвам итәбез. Берне ачам, сайлыйм. Берне ачам, сайлыйм һәм бер ачыла. Кулларыңда. Гел кулым, кулларыңда, кул кысып. Кулларыңда. Уйлыйк әле, ашыкмыйк әле, Рания. Кулларыңда синең эрер идем, әгәр минем яннан китмәсәң. Бер генә минут тыныч торыгыз әле, пожалуйста. Хәзер. Менә. Бар шундый такмаклар, кулымдагы нәрсәдер, шунда нәрсәдер. Гүзәл Уразованың Куллар кулда дигән бер җыры бар, җырлап күрсәтәм. Мин көен оныттым. Ә син сүзләрен әйт. Нәрсәдер куллар кулда. Менә шундый ике сүз бар анда. Нинди җыр микән ул? Куллар кулда, уйлар уйда, ә без синең белән гел бергә түгел. Фирдүс, кулларыңда дигән сүз нинди җыр җырларсың микән? Җырлыйк әле, бүген без җырлау тапшыру, рәхәтләнеп. Әйдәгез, җәелеп утырыгыз. Әйе, әзрәк каушау бетте бит инде хәзер, уен бара, рәхәт. Мин, сез миңа ошыйсыз, мин сезгә ошыйммы соң? Әһә. Фирдүс, әйдә. Кулларыңда юк, дустым. Тә, кулларында. Ярар, мин җырлыйм. Кулыңдагы балдагымның исемнәре. Стена. Стена? Аңлашылды. Ярар. Фирдүс, дәвам итәбез, дустым. Адаш, нинди санны ачасың? Ике. Ике. Зәңгәр. Эй, зәңгәр дигән сүзгә беләсезме күпме җыр? Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне онытма гына мин сагынам. Сагынам. Мин сине һаман да яратам. Син миңа карап җырлама, кырыеңда чибәр кыз бар, мин сине һаман да яратам дип. Ярар. Афәрин. Дәвам итәбез. Адаш. Җаның теләгән сан, кара, кайсыдыр өч сан эчендә кызыл ут яна, ансын да онытма. Әгәр син кызыл утны яндырсаң, күчәбез Илмирга. Җиде. Җиде. Җиде минем котладың. Котладың. Бәлкем җырны белерсең? Кайсыгыз белә, кулыгызны күтәрсәгез дә була. Әйдә котладың дигән сүзеңә. Котлау, котлыйм. Котлау, котлыйм, котлама, котла. Күчәбез, Илмир. Котлау, име? Әйе. Так, бир кул. Котлыйм. Юк, бир кулыңны булды бит. Котладың, котладың. Котладың, котладың, син мине котладың. Ярар? Йо, брат, киттек. Ярар. Рания, әйдә әле. Сине котлап, сиңа нәрсә бүләк иткәннәре бар? Менә күңелеңдә менә нәрсә хәтердә калганы бар? Чәчәкме, алтынмы, көмешме? Я берәрсе анда атта килеп, егылып төшеп, сиңа мәхәббәтен аңлатканы бармы? Юк, юк, миңа зур аю бүләк иткәннәр иде. Зур аю? Калган ие. Кара әле, синең егетеңнең вкусы тоже минем кебек икән. Мин дә сөйгән ярыма гел аю бүләк итәм. Ярар. Котладың дигән сүзгә табып булмый да. Әйдәгез бергәләп уйлыйк әле. Уйлыйк, әйдәгез. Котладың, котладың, котладың. Сине котлап җырлар язам. Ишеткәнегез юкмы? Иртәгә була ул җыр. Үзем язам, Алла теләсә. Ярар, дәвам итәбез. Рания, нинди санны ачабыз? Дүрт булсын. Уйла. Кайсыдыр сан эчендә кызыл. Я өч, я дүрт. Ну, өч булсын алайса. Юк, белмим мин. Юк, өч булсын, өч. Белмим мин. Ярар, ярар, өч Миңа булсын. үпкәләмисеңме соң? Юк, юк. Өч. О, чәчәк. Чәчәк дигән сүзгә Хәзер җырлар. уйлыйм әле. Муеннан. Әле минем дә бер җыр бар. Та-та да та да та ра та ра та да та ра та ра та да та Или кирәге бар минем. Чәчкәләрнең нигә кирәге бар? Афәрин! Рәхмәт. Кем ачабыз дүртенче санны? Әгәр дә син гомумән әйтеп бирә алсаң, җырны син лидер җиңүче буласың. Дүрттә кызыл булды бит инде хәзер. Юк, кызыл булса да, кадер бит инде соңгы сан. Әйдәгез, ачтык дүрт санны. Иде. Нинди җыр, Рания? Мин белмим бу җырны. Фирдүс. Әйдәгез, иде дигән баштан сүзгә җыр җырлыйк әле. Минем белән бергә булсаң иде, минем белән бергә калсаң иде. Аңлашылды. Бик матур җыр. Әй. Кулларыңда зәңгәр чәчәк иде, кулым кысып кытладың. Дустым? Бу татар халык җырыдыр инде, бәрабер. Бу бик җиңел җыр. Әгәр менә әйбәтләп уйласак, мин мин аны беләм. Мин аны менә сезгә карап та әйтә алам хәзер нинди нинди җыр әле хәзер әйтәм мин сезгә. Әлегә сез уйлый торыгыз. Кулларыңда зәңгәр чәчәк иде, кулым кысып котладың. Аны беләсезме кем җырлый? Соңгы арада бик яшьләрчә генә бер шундый матур тавышлы бер кыз чыкты. Тавышы матур аның. Әйе. Аның исеме Азалия. Мин сезгә инде әйтеп тә бирдем кем җырлаганын. Азалия. Угу. Эльмир нәрсәдер уйлый башлады. Бу җырның исеме Сары чәчле кыз ул бик матур кыз, зәп-зәңгәр күзле, зур күз. Гашыйк булып үләм инде шул кызга. Азалия исемле, фамилиясе Здан башлана. Азалия Зиннатова. Ага. Ага. Кулларымда. Дуслар, ачуланмагыз. Бер балл да бирмим сезгә. Бер балл да бирмим. Бер, ике, өч. Азалия Зиннәт соң инде. Кулларыңда зәңгәр чәчәк иде. Кулым кысып мине котлады. Ишеткәнегез бармы бу җырны? Шушы көннән башлап күзләреңне. Шулай итеп, икенче раундны тәмамлыйбыз һәм нәтиҗә ясап алабыз. Илмир, 2 балл. Рания, 2 балл. Адаш, Фирдүс, 2 балл. Кул чабабыз! Әлегә, дуслар, көч, дөресен әйткәндә, бер тирә бара. Бу уен миңа ошый. Күчәбез өченче раундка. Өченче раундны башлап җибәрәбез. Өченче раунд минем иң яраткан раунд. Чөнки мин хәзер креслома утырып сезнең талантларыгызга шаккатып, рәхәтләнеп ял итеп утырам. Өченче раунд, сез беләсез, сезне сез алып килергә тиеш идегез сайлап җыр. Берәр танылган җырдан һәм җырларга тиеш. Әйбәт җырлаган уенчыга 3 балл, уртачарак җырлаганга 2 балл һәм инде аннардан да ничек дип әйтим инде, ну, аннары 1 балл бирелә инде, аңладыгыз. Эльмир, нинди җыр алып килдең? Фирдүс күпме күзләр күреп онытылмаган заманча аранжировкада һәм бүгенге көндә аны Фәнил җырлап йөри. Ага. Шуны җырлап әзрәк тыңлап карагыз әле. Тыңлыйбыз Илмир Закиров. Күпме күзләр күреп онытылган, күпме сүзләр язган исемнән, күпме сүзләр әйткән хәтеремнән. Ә син һаман исемдә. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлы искә исердем, айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлы искә исердем, айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем, төшердем. Йөрәгемне хыялагансың, башкаларга анда урын юк. Күңелемдә ситәм бүтәннәргә, сөям бәгырем дигән сүзем юк, юк. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлы искә исердем, айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай. да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем, төшердем. Күпме күзләр күреп онытылган, күпме сүзләр очкан исемнән, күпме сүзләр әйткән хәтеремнән. Ә син һаман исемдә, исемдә. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлы искә исердем, айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлы искә исердем, айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлы искә исердем, айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Лай ла лай ла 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 лай ла лай, лай ла лай ла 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 ла. Айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем, төшердем, төшердем. Илмир Закиров. Әфәрин, дустым, әфәрин. Рания, син нинди җыр алып килдең? Мин татар халык җыры Урманнарда урманнарда йөрдем дип аталган җыр алып килдем. Урманнарда йөрдем, Рания Мингазова. Урманнарда йөрдем, ирекне сулап, бигрәк хуш исле нарат ылысы. Йөрәк яраларын төзәтәдер, күз караш кайларыңның җылысы. Йөрәк яраларын төзәтәдер, күз караш кайларыңның җылысы. Урманнарда йөрдем, җәйге таңда басылмасмы дип сагыш күңелдә. Төннәрне яктырткан ай шикелле булсаң иде тормышым күгендә. Төннәрне яктырткан ай шикелле булсаң иде тормышым күгендә. Урманнарда йөрдем, бер ялгызым, баласын җуйган болан эзеннән. Башларым Башканы сөям дигән сүзеңнән Башларым әйләнеп китте кинәт Башканы сөям дигән сүзеңнән Башканы сөям дигән сүзеңнән. Рания Мингазова! Рәхмәт, Рания, рәхмәт. Бик матур җыр, чыннан да. Адаш, нинди җыр алып килдең? Татар халык җыры Балан. Фирдүс Вахитов. Адаш, мин бу җырны яратам, синең янга ике, әйдә, ике Фирдүс җырлыйк әле бергәләп. Ярыймы? Сүзләрен белеп бетермим. Ачуланмагыз. Киттек. Кара урман, сары алан, Кыела кыңгыраулар, Мәгеледәй кызыл балан, Каерып сындыралар. Әнкәй күңеле елап кала, Ник аны сындыралар? Баланнар бит кыелмыйлар, Кыела кыңгыраулар. Баланы өзәләр бит, җепләргә тезәләр бит. Ятып елар чаклар була, үзәкне өзәләр бит. Кояшта чыңлый һаман, эндәшә кебек әнкәм. Авыр чаклар бик күп була, түзәргә кирәк, балам. Әкрен генә чәчтән сыйпап, эндәшә кебек әнкәм. Өлгергәндер бит балан, җыярга кирәк, балам. Колакта чыңлый һаман, эндәшә кебек әнкәм. Авыр чаклар бик күп була, түзәргә кирәк, балам. Колакта чыңлый һаман, эндәшә кебек әнкәм. Авыр чаклар бик күп була, түзәргә кирәк, балам. Авыр чаклар бик күп була, түзәргә кирәк, балам. Түзәргә кирәк, балам. Әфәрин! Адаш, зур рәхмәт. Зур рәхмәт, зур рәхмәт, зур рәхмәт. Өченче раунд ахырына тәмам. Нәтиҗә ясалыйк, дуслар. Кул чабабыз! Илмир, матур җырладың. Чыгышың матур. Ә шулай да мин сиңа 2 балл бирәм. Рәхмәт, Ачуланма. рәхмәт, дустым. Юк, ачуланма. Рания, менә Кара урман җыры белән үтердең дә салдың мине. Иң яраткан җырларымның берсе сиңа 3 балл. Кул чабабыз! Адаш, сиңа 1 балл, миңа 1 балл. Нәтиҗә ясап сиңа 2 балл. Хәзер иң җаваплы момент килеп җитте. Бер-берегез өчен тавыш бирәсез. Шул арада үзегез өчен тавыш бирергә ярамый. Уен кагыйдәләре буенча минем дә кайсыгыз өчендер тавыш бирә алам. Минем тавыш 5 балл. Егетләр, кызлар, озак көттермибез. Ә хәзер реклама. Җырлау тапшыру ахырына якынлашып килә. Нәтиҗә ясап, хәзер лидер җиңүчене әйтеп алабыз. Бер-берегез өчен тавыш биргәнсез. Әфәрин, миңа ошады. Илмир, менә күңелең ничек сизә, кем җиңде дип уйлыйсың? Дөресен әйт әле, синме, Ранияме, Адашмы? Менә эшегездә сез миңа якын. Менә мин синең белән күптән таныш. Рания э, минем якташ булып чыкты. Фирдүс минем гомумән адаш. Әле икәү җырладык та. Фирдүс. Менә син кем җиңде дип уйлыйсың? Дөрес. Әле бит әле онытма минем, әле минем дә тавыш бар. 5 баллны мин кемгәдер бирергә тиеш. Фирдүс дөресен әйткәндә мин Рания дип уйлыйм. Рания. Рания, нигә Рания? Чөнки аның тавышы, җырлавы, үз тотышы Ошады. чыннан да ул артист кешегә Ә лаеклы. без Адаш белән ошамадык сиңа, дуэт. Ну, ошадыгыз, брат, тоже. Ярар. Рания хәле түгел. Рания, син кем җиңде дип уйлыйсың? Дөресен әйт. Илмирдыр дип уйлыйм. Нигә? Менә мин- Әллә сез сөйләштегезме? Юк, юк, менә миңа да аның үзен тотышы, җырлавы, шундый матур җыр сайлаган. Менә ошады. Ул Адаш, син кем җиңде дип уйлыйсың? Рания дип уйлыйм. Ярар. Егетләр, кызлар, менә минем уй болай. Сүз дә юк, Илмир матур киенеп килгән, гәүдә бар, сүз дә юк, матур җырлады. Рания дә э, шулай кара урманны башкарып чыкты. Э, Адаш миңа нәрсәсе белән ошады? Ул э, балан җырын алай ук менә мин теләгәнчә җиткерәлмәде, ләкин үзе язган беренче җырын шундый матур җырлады. Шуңа күрә мин сезгә барыгызга да уңышлар телим. Иң беренче әйтеп китәм нәтиҗәне. Әлеге вакытта Илмир синдә 8 балл. Рания синдә 9 балл. Фирдүс синдә 6 балл. Килеп җитте минем тавыш. Минем тавыш 5 балл. Мин ул 5 баллны бүлеп тә бирә алам, 2-гә, 3-кә, я берәрегезгә генә дә бирә алам. Әгәр мин 5 баллны берәрегезгә бирсәм, эшегезнең берсенә ул лидер җиңүче булып чыгачак. Мин үземнең тавышымны бирәм. Егетләр, ачуланмагыз. Рания Миңгазова! Рәхмәт. Рания, сине тәбрик итәм. Син бүген җырлау көе тапшыруының лидер җиңүчесе. Синең бүген 14 балл. Ниләр кичерәсең? Ничек кәефләр? Син көттеңме җиңүләрне? Көттеңме җиңүләрне? Ничек? Әлбәттә, минем кәеф бик шәп, хәзер тагы да күтәрелде. Э, Әлбәттә, болай булыр дип уйламаган идем. Һәм сүз уңаеннан бер-ике сүз әйтеп китсәм ярыйдыр бит? Сиңа бер минут вакыт. Минем бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә TMTV каналына миңа шундый зур мөмкинчелек биргән өчен. Һәм дә инде Фирдүскә бик зур рәхмәт. Инде онытасым килми минем бүлмәдәш кызларыма шундый зур мине поддержать иткәннәр өчен, көч биргәннәр өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Вот. Рания Мингазова! Егетләр, килегез. Килегез. Эш җиңүдә, җиңелүдә түгел. Эш уенда. Сез миңа, дөресен әйткәндә, эшегез дә ошадыгыз. Мин сезгә, әгәр дә миңа уен кагыйдәләре биргән булсалар, 15 балл дип, мин сезгә һәрберегезгә бишәр балл биреп, һәрберегезне бер э, тирәгә куерыйм. Ә, уен, уен. Монда инде үпкәләш юк. Мин сезгә, дуслар, бүләк итәм икенче спонсорыбыз Ива Мебель. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива Мебель фабрикасында. Ива Мебель. Экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы Янгул авылы. Мин сезгә бәләкәй генә һәрберегезгә сертификат бүләк итеп чыгам. Сертификат бүләк итеп чыгам. Ә инде Рания җырлау тапшыруыннан Шәхсән үземнән мин сиңа тапшырам Җырлаукедан сертификат, Җырлауке музыкаль шоу җиңүчесенә TMTV телеканалыннан махсус бүләк, башкаручының җырын видеога төшереп, телеканалда күрсәтү. Сиңа уңышлар, дустым! Бәхет сиңа бүген елмайды. Афәрин! Кул чабабыз! Хөрмәтле дуслар, сез дә үзегезне безнең Җырлауке тапшыруында күрәсегез килә икән, Экранда язылган электрон адреска үзегезнең аудиоязмагызны һәм фотосурәтегезне җибәрегез. Мөгаен, нәкъ сез минем янда, шушы сәхнәдә басып торырсыз. Сезгә уңышлар телим. Көтеп калам. Безнең төп спонсорыбызны искә алыйк әле. Безнең спонсорыбыз Жужо рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кич монда иң кызыгы башлана. Тыелгысыз уен-көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. Иң мөһиме, тәмле эчемлек, ашамлыклар. 24 сәгатьлек кәеф Жужо барда. Корстон, беренче этаж. Күбрәк информацияне ВКонтакте официаль төркемендә, Инстаграм аккаунтында һәм Корстон сайтында карый аласыз. Рания, синең озын буйларыңа карап, сикереп, очып-очып, үбәсләре килеп китте. Очып киләм яннарыңа. Үп син мине, үп әле! Поехали! Безнең белән тапшыруда бергә калыгыз! Яннарыңа очып киләм, үп сине мине. Иртән торсам, көндә шулай Бакчага төшә күзем. Йөрәгемнең янган чагы, бир Раббым сине бир түзем. Яннарыңа очып киләм, үп син мине, үп әле. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Яннарыңа очып киләм, үп син мине, үп әле. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Җырлаукига кил әле. Яныйк әйдә икәү бергә мәхәббәт кочагында. Былбыллар булып сайрашыйк саф сөю кочагында. Яннарыма очып киләм, үп син мине, үп әле. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Яннарыма очып киләм, үп син мине, үп әле. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Хөрмәтле тамашачылар, Җырлау тапшыруында катнашыгыз, безнең белән бергә булыгыз. Тим ТВ телеканалында. Син бит минем бердән берем, бердән берем бер генә. Син булганга мин бәхетле, мин бәхетле гел генә. Яннарыма очып киләм, үп син мине, үп әле. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Яннарыма очып киләм, үп син мине, үп әле. Рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Яннарыма очып киләм, үп син мине, үп әле. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Кочагыма кер әле. Үп син мине, үп әле. Барыгызга да уңышлар! Ура! Җырлау тапшыруына килегез! Сау булыгыз, исән сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.